Кайчандыр бер авылга зирәк карт килгән һәм шушы авылда төпләнеп калган. Ул балалар яраткан һәм күп вакытын алар белән үткәрә торган булган, уйнаган, кызыклы әкиятләр сөйләгән, бүләкләр биргән. Тик бу бүләкләр бик тиз ватыла торган булганнар. Балаларның моңа бик тә кәефләре төшкән. Алар бик нык елаганнар. Күпмедер вакыт узганнан соң зирәк карталарга тагын уенчыклар бүләк иткән. Ләкин булары исә тагын да тизрәк ватыла торган булганнар. Балаларның әтиәниләре бу хәлгә түзеп тора алмаганнар, әлеге карт янына килгәннәр. Син үзең зирәк һәм акыллы, безнең балаларга бар тик яхшылык кына телисең. Ләкин ни өчен син аларга шундый бүләкләр бирәсең? Балалар ул уенчыкларны никадәр сакларга тырышсалар да, алар барыбер ватыла һәм балаларыбыз моңа бик борчылып елашалар дип үпкәләрен белдергәннәр. Зирәк карт елмаеп, хикмәт белән озак вакыт үтмәс. Кемдер аларга үзенең йөрәген бүләк итәр. Бәлки бу аларны шул кыйммәтле бүләк белән аз гына саграк булырга өйрәтер дигән. Тауларда үзенең ныгы белән бер бабай яшәгән. Ул һәр иртәсен китап укыга багышлаган. Аныгы да аңлашырга тырышып бабасы ни эшләсә шуны кабатлап барган. Бер вакыт бу бала: "Бабай, мин китапларны синең кебек укып барга тырышам, әмма күбесенең мәгънәсен аңламыйм. Китапны ябу белән ятлаган әйберем барысы да онтыла. Шулай булгач, аны укудан ни файда бар соң?" дип сораган. Мишкә таш күмер сала башлаган бабасы туктап: "Бар улым, таш күмер кәрҗинен ал да елгага төшеп су алып менәл" дигән. Аныгы шулай эшли дә. Әмма ул тау башына менеп җиткәнче су кәрҗиннән агып бетә. Моны күреп бабасы хәйләкәр генә елмаеп: "Тизрәк атлап кара улым" ди. Малай ничек кенә тырышса да тау башына су алып менеп җиткерә алмый. "Булай булмый, чиләк белән алып менәм" дигән. "Юк улым, миңа чиләк белән алып менгән суң түгел, кәрҗин белән алып менгәне кирәк" ди бабай. "Алай эшләп булмый бит" ди ничәнче мәртәбә уңышсызлыкка очраган малай. "Син моны мәгънәсезлек дип уйлыйсыңмы?" дип сораган бабасы. "Кәрҗинеңә күз сал әле." Анык, кәрҗингә караса, таш күмердән каралып биткән кәрҗиннең эчтән дә, тыштан да чистарып биткәнен күреп ала. "Балам, китап укыган вакытта да менә шулай була. Белем кешене эчке яктан да, тышкы яктан да үзгәртергә сәләтле. Күбрәк китап укыган саен мәгънәсенә дә ныграк төшенерсең" дип нәсихәт биргән акыллы карт. Бер юлы укытучы шәкертләреннән булай дип сораган: "Ни сәбәпле кешеләр талашканда бер-берсе белән кычкырып сөйләшә?" Алар кызып китәләр, үзләрен кулда тота алмый башлыйлар дип җавап кайтара укучылар. "Кеше янәшәңдә генә булганда нигә кычкырырга соң? Тыныч кына сөйләшеп булмыймыни? Ачуландым дип кенә кычкыруга күчәргә ярамый лабаса." Укучылар төрле җаваплар тәкъдим итеп карасалар да, мөгаллимне берсе дә канәгатьләндерми. Балалар, кешеләр бер-берсенә ачуланганда, аларның йөрәкләре дә бер-берсеннән ерагая. Шушы аралыкны якынайту, бер-берсен ишетү өчен алар кычкыра башлыйлар. Ныграк кызган сайын кеше дә ныграк дәшә, сүзләре дә күңелгә авыррак була. Гашыйк булган йөрәкләр ни эшли? Ул чиракта йөрәкләр канатланып очарга әзерләнгән кошчыкларны хәтерләтә. Алар тыныч, саф, самими. Ике гашыйк бер-берсен сүзсез дә аңлый. Димәк, йөрәкләре дә янәшәдә генә, кычкырып аралашу кирәкми. Кешеләр, аралар шул кадәр ерагайырга мөмкин. Кирәк күпме генә атласагыз да, сөйләгәнегезнең йөрәгенә кайтып җитә алмаска мөмкин. Низакка кирсәгез дә, җанны яралай торган сүзләр әйтмәгез. Сабыр булыгыз.
Якыннарыгыз белән араларыгызны ерак айтмагыз. Бозмагыз.